Мөхәддәс кан белән ул изге сөткә ни җитәр? Сөт калыр, ватан китәр. Сөт калыр, ватан китәр. Дәрдмәнд иҗатында бик тә билгеле булган бу шигырь юлларында халкыбызның төрле чорларда, төрле төбәкләрдә күп гасырларга сузылган улы юлы да, мәңге җуелмас шанлы, данлыклы эзләре дә чагылыш тапкан бит. Борынгы бабаларыбызның яшәешен һәм көн күрешен, башка милләтләр белән багланышларын, мәдәниятын, тәрбиягә, дингә карашларын, гомумән әйткәндә, бай рухи дөньясын аңлар өчен гаять зур киңлекләрне биләп чыгарга туры киләчәк. Чөнки төрле дәүләтләр, кодрәтле каганатлар, ханлыклар, ак урдалар, алтын урдалар, күк урдалар төзегән халкыбызның бөек тарихы Идел, Урал, Сибир, Кытай, Монгол, Кавказда һәм Кырымда, Каспий һәм Кара диңгез буйларында җәйрәп ята. Әмма ат башыдай алтын мираслы халык булып та, безнең бу байлыкка бармы катнашыбыз? Хуҗабызмы бу байлыкка? Татар тарихының җисеме генә түгел, хәтта исеме дә яңгырамаган, исе-кысы да сизелмәгән җирләрдә безгә бу дөреслекне дөнья тарихчылары түгел, табылдыклар, шәһәрчекләр һәм каберлекләр җиткерә. Идел җаек арасы йылкы белән тулган йорт, Казан Болгар арасы кала белән тулган йорт. Урта Евразиянең көнчыгыш Европа, Урал, Сибир территорияләрен калашлаган, гаҗәеп көчле, кодрәтле, югары мәдәниятле, мәгърифәтле, сәнгатьле, икътисади, сияси яктан дан казанган, дастаннарга кергән, тарихи ташларда уелган бөек алтын урда. Евразия тарихында иң зур дәүләтләрнең берсе булган, тәхетендә татар ханнары утырган мәшһүр татар иле. Аның Идел җаек арасыннан бүгенге карта хәритәләргә карасаң, хәзерге Татарстаннан алып Башкортстан, Чиләбе, Орынбур, Көнбатыш Казакстан территорияләре буйлап, Европа якын Көнчыгыш Кытай һәм Һиндстанга кадәр транзит сәүдә юллары үткән була. Бөек Ефәк юлында җил болыт кебек далаларда да күчеп йөргән, таш калалар да салып калдырган татар халкының тормышы да, башы да, яшәеше дә сүнмәс, сүрелмәс, учагының әле дә сизелер-сизелмәс җылысы тоела. Кызганыч менә күп кеше уйлый инде, Башкортстан булгач анда башкортлар гына яшәгән. Казакстан булгач монда Казакстанда шулай казаклар гына яши. Алай түгел бит. Борынгы заманда бу безнең уртак тарихыбыз. Менә Иртыштан алып Дунайга кадәрле 400 ел буе ике дәүләттә безнең бабаларыбыз бергә яшәгән. Әлбәттә монда канда бергә кушылган инде. Рухи яктан да якынайганбыз. Шуңа күрә юкка гына без ислам дөньясының, ислам цивилизациясының бер үрнәк өлеше дип әйтәм мин аны, мактанып. Гасырлар тузанына күмелгән, катлам-катлам җәйрәп яткан бу яктагы бөек тарихыбызны балта белән юнып та хәтеребездән кырып төшерә алмассың. Бу җирләргә алтын урдага кадәр үк зур дәүләт, кимак каханлыгын төзегән төрки халыклар үз эзләрен салган була. 11-нче йөздә үк татарларның бу каханлыкта аерым кавым буларак яшәве дә тарихчыларга мәгълүм. Алтын урда таркалгач та 16-нчы гасырларда төрле сәбәпләр аркасында җир азлыктан, сияси яктан кыерсытулардан, көчләп христианлаштыру сәясәтеннән качып, татарларның Идел буе өлкәләреннән көнчыгышка, Урал төбәгенә күпләп күченүе дә билгеле. Шушы чорлардан алып халкыбыз бу төбәкнең мәдәни һәм дә икътисади тормышына биниһаять зур өлешен кертә башлый. Үз төсмерен сала, үз тарихын яза. Көньяк Уралда, бигрәк тә Орынбур губернасының Верхний Уральск, Троицк, Чиләбе өязләрендә татарлар сату-алу эшләрен киң җәелдерәләр. Россиянең башка дәүләтләр белән икътисади элемтәләрен ныгытуына нигез салалар. Атаклы сәүдәгәрләр, хәйриячеләр Габдрашитов, Бакиров, Вәлиев, Габбасов, Дәминов, Идрисов, Нигъмәтуллин, Хәсәнов, Яушевлар бу як тарихында якты эз калдырган була. 18-нче гасыр ахырына инде Троицк шәһәре мәгърифәт үзәгенә әверелә. Урал якларында мәчетләр, мәдрәсәләр төзелә, хәйрия үзәкләре оеша, дөньяви, милли уку йортлары ачыла, милли матбугат дөнья күрә. Данлыклы Хөсәния мәдрәсәсе, Вакыт, Шура, Карчыга һәм башка татар газеталары һәм журналлары басыла башлый. Татар театры һәм милли китапханәләр ачыла.
Әмма татарлар имеш төбәк тарихчылары халыкка сөйләгәнчә, бу якларга 1752 елларда гына Иван Неплюев магнитная станицасын төзүгәч кенә күченеп килгән икән. Хәтергә, аңга, колакка, зиһенгә, калепкә ингән бу бөек тарихыбызны юксынып, казынып, авыр тузак эленгән хәтер ишеген ача алмыйча, замананың битарафлыгыннан, аңсызлыгыннан, мәҗбүриле хәтерсезлегеннән ут йотып кайныйсы һәм дә сулнасы гына кала шул. В 1743 году он основал крепость Магнитную на правом берегу реки Яик. Сейчас эта река называется Урал, потому что Екатерина II в конце 18 века переименовала и эту реку, и многие другие населенные пункты географические, какие-то месторождения из-за Пугачевского восстания. Заманында без татарлар шул хәле бай булганбыз, шул хәле эшчән булганбыз, без шул хәле күп булганбыз. Без теге бүтән җирләрне тотып, бүтән үзебезнең менә мәктәпләребезне тотканбыз, мәчетләрне тотканбыз. Менә безнең ул шундый үткәндәге шундый данлыклы заманыбыз. Әмма без хәзер шул үткәннәр белән мактанышып йөрибез. Әмма бүгенге чорга кайтканда карасак, безнең бу төбәктә киләчәге күренми. Магнитогорскида булдык, Оренбургларда булдык. Барабыз музейларга. Анда менә Россия өлкәсенә кергәннәрдә дөнья башлана бары тик 17нче гасыр башында гына. Руслар килгәч кенә. Әйтерсең дә анда таш гасырда булмаган. Аннан хуннар да чапмаган. Пешәнәкләр дә китмәгән. Татарлар да узмаган аннан. Менә ул тарих бөтенләй күрсәтелми. Безнең тарих бөтенләй күрсәтелми анда. Анда менә кая гына барсаң да башка халыкларның менә шушы дәүләтне үстерүгә керткән өлешләре күрсәтелми. Татар кнәзе Кара Морза нәселеннән чыккан тарихчы Николай Карамзин белгәнебезчә, тарих ялган белән тулы, әмма хәбәрдар булыр өчен әзме күпме сакланган хакыйкать тә безгә җитә дигән бит. Хәер, барганы бара тора, калганы кала тора. Идел Урал төбәгендә яшәүче татарларның бай тарихы архив документларында, тарихи һәйкәлләрдә, таш язмаларда гына түгел, халыкның рухи асылында да, борынгылыкны избатлап килгән сөйләшләрендә дә, гореф-гадәтләрендә, йолаларында, тарихи мәдәни сыйфат билгеләрендә дә, яшәешендә дә, көн күрешендә дә үз чагылышын таба. Оренбург өлкәсенең Шарлык районы Мустафа авылында герой шагыйрь Муса Җәлил туып үскән. Авылда аның истәлегенә мемориаль музей бар. Оренбургда бөек якташлары шагыйрь драматург Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге татар театры эшләп тора. Магнитогорск шәһәрен төзүгә дә татарлар зур өлеш керткән була. Монысын инде тарихтан һич тә сызып ташлап булмас. Гора Магнитная привела сюда тех, кто стал основателями крепости Магнитной. Гора Магнитная привела сюда в 30-е годы тех, кто построил наш город и металлургический комбинат. Үткән гасырның 20нче еллары ахырында тимер рудасына бай булган төбәккә металлургия комбинатын сафка бастыру нияте белән күкрәкләренә комсомол билгесен таккан, яшьлек дәрте ташып торган, социализм идеяләре белән янып күйеп яшәгән яшь егетләр һәм кызлар имеш күпләп агыла башлый. Андыйлары да һичшиксез булгандыр. Әмма авыр кул хезмәтенә, яшәү шартларының булмавына яшьләрнең түземлеге, сабырлыгы җитми. Яшьләр төзелештән килгән көненең кичендә үк поездның соңгы вагонына булса да сикереп, качып кайтып киткәннәр. Халыкны ирекле хәлдә тотып булмаслыгына төшенгән хөкүмәт 1931 елда махсус күчереп килүчеләрне бирегә китертә башлый. Шулай итеп, Магнит тауы итәгенә авыр эшкә килгән кулак, душман агенты тамгалары сугылган, гаиләләре белән сөргөнгә озатылган 60 мең кешенең 3тән 1 татарлар була. Безнең Урал якларында тарих бик бай. Менә шул Магнитогорскида. Анда Магнитогорский ул татар шәһәре. Магнитогорский аны татарлар сала. Менә безнең үземнең генә минем бабамның энесе алар шунда репрессировать итәләр, куалар. Ул бит Магнитогорский шул репрессиячеләр салган шәһәр. Анда аның хатыны, 3 кызы, улы үлеп кала. Безнең ярты нәсел шунда юкка чыккан. Анда киләсең, карыйсың, аны аларча сөйләгәндә, аны комсомоллар цигәннәр икән. Анда репрессияләнүчеләр искә дә алынмый. Аларның зиратларда юкка чыгарганнар. Аларның торак урыннарында торган урыннары, баракларда юкка чыгарганнар. Анда бөтенләй башка тарих язып яталар. Менә. Анда безне анда бар дип тә белмиләр.
Шундый котышкыш сынаулар аша узган халкыбызның язмышына ачынып, тетрәнеп, сискәнеп аласың. Купкан, кителгән, кубарылган тарихыбызны күпме генә оныттырырга теләсәләр дә, бу хатирәләр әле дә уяу. Безне сөйрәлеп түгел, кирелеп барырга, сыныбызны төс тотарга өйрәтә. Чөнки татарның тарихы ул бит әкият түгел. Ул избатланган, дәлилләнгән, аңга хатирәгә сиңгән, китапларга, фәнни эшләргә иңгән тарих. Бу өлкәдәге тикшеренүләр 19 гасыр башыннан ук алып барыла. Татар зиялылары Урал якларына чыгып халыкның тарихын, иҗатын, аның сөйләмен, тел үзенчәлеген өйрәнәләр, ачыклыйлар, барлый башлыйлар. Беренчеләрдән булып атаклы этнографыбыз Каюм бабай Насыйри бу якларда татар халык авыз иҗаты әсәрләрен җыю, тарихи этнографик тикшеренү эшен башлап җибәрә. Идел җаек татарларының үткәнен һәм дә яшәешен данлыклы галимнәребез, мәгърифәтчеләребез Риза Фахретдин, Гайнетдин Әхмәров, Хәнәфи Бәдәгый, Җамал Валиди дә өйрәнә. Узган гасырның 60-нчы елларында галимнәр янә фәнни экспедицияләргә чыгып, шактый бай материаллар туплап кайталар. Балыкларны кайнар суда, адәмнәрне кайнар уйда яшәткән яңа заманнар галимнәрнең, тарихчыларның, төбәкчеләрнең бу як белән кызыксынуын арттырды гына. Көчсез калып изелгәнче, батып калганчы, калкып калу, сүзеңне әйтеп калу һәр аңлы татарга мәслихәт бит. Bir krenden ikinci kren başına. Rusya'da bizim altın durdanı küçültmezke tırışıyorlar. Manda altın durdanı küçültürler, lakin bizdeki tügül deyip eğitirge tırışıyorlar. Bütün cide şulay ol. Lakin aytasım kile, Tatarның her jirde bulganda izleri kolgan. Buna bizim bu forum 9. yılı beytemiz, Евразийский de bulağına eğitilmegen, fenni de beytemiz, bir yaktan ikinci yaktan tübek. Çünkü galim bilen uçanlar işte birgine ikinci yakı tübekçilerin işi. Şu mana birleştiru, biz kübrak itibar etimiz yılga boyunda yaşayan halklarına, şuların arasında Tatarlar her vakit yılga ornaşıp, üzerinin avulların, şehirlerin tüzügeni, sevde yolları bulgan, kervanlar gelip durgan, Orta Asya'dan, hem başka yerden, İpek yolu boyunca. Albert efendim, ama mena bu fenni forum ул киләчәктә ниндидер теге гамәли эшләргә дә әверелергә тиештер, әйме? Безнең төп шул бит. Без бер яктан теорияны иткән булабыз да, без бит гамәли эшне конкретно җирләрдә булабыз. Ул Казанда гына үткәреп җыелып булмый. Или якын шәһәрләрдә. Узак җыелдык инде Казанда гына, шулаймы? Казанда күп җыелып, сөйләүләр күп булды, реаль эшләр булмады. Шуның өчен без перепис вакытында күп нәрсәне югалттык. Йоклап калдык, тарихны да оныта башладык. Менә читкә чыгып, Мында безнең десант булса да 30-40 кеше. Безне күрәләр, без әйтәбез, Казанга кайткач без сөйлибез, Мариэлга кайтып без сөйлибез, Нижний Новгородка кайтып сөйлибез, Мәскәүгә, Челябегә, Оренбургта безнең бит вәкилләр бар. Һәр төбәктән татарның, мин русча әйткәндә, һәр вакыт без әйтәбез, Татар Российской Федерации. Андый сүзне мин әйтмәйм. Это территория исторически компактного проживания татар Российской Федерации и регионах Евразии. Хәерченең бөртек шәен дә җил ошыра диләр шул. Үз өеңдә үз көйң булмаган килеш, чит дәүләттә үз мирасыңа ничек дәгъва белдерергә? Уртак байлык дип тә сүз катырга хакың бар микән кунакта? Алтын Урда дәүләтендә 50дән артык ире шәһәр, 150ләп кеше кала шәһәр булган диләр. Татар иленең мәркәзе булып саналган Сарайчык шәһәренең хәрабәләре Казакъстанның Атрау районында урнашкан. Урал төбәге, Хан Кирмәннәр төбәге, Каябас, Самабаш сөяге, Ук-Садак, Чүлмәк ватыклары, Көбе-Каба сибелгән җирләр, әмма әллә кайчан югалып, изаланып эзләнгән һәм дә табылган инәне кибән эшеннән чыгара алсаң да, бу мирасны түшеңә када, борыныңны күккә чөеп, кикрикләрне күтәреп йөреп булмас шул. Аның инәсе дә, түше дә, синеке дә, минеке дә, Мөхәммәд Әминнеке дә түгел шул. Шла опять миновая торговля. К примеру, Казань везла товар в низовье Волги, или, к примеру, Сарычук, там, Саратов, Саратау. Везли туда товар, там его продавали или обменивали, везли в Казань. Вот так. Все низовье Волги сплошные города древние. Там монетами усеяно, как будто специально там кто-то ходил, разбрасывал. По количеству найденных монет, чем больше монет, значит, более экономическая жизнь была продвинута. Раз не клады именно, клад ничего не показывает, а вот именно находки монет, единичные находки монет показывают экономическое развитие данной территории. У нас, когда мы говорим про Западный Казахстан, про золотоордынские города, у нас ассоциация только Сарайчик. Вот.
А вообще-то вдоль берега реки Жайык существовало около 20 городов в средние века. Вот. На данный момент нам известен только Сарайчик, потом недалеко от Сарайчика город Лаити, Ахтюбе и наш Жайык. Теперь Жайык, чуть-чуть остановимся. Мы там в ходе исследования, археологических исследований, мы раскопали, то есть расчистили очень много и гражданских, и, скажем, культовых мест. Вот. И потом мы нашли там целый квартал вот, производственных, скажем, вот, объектов. Вот. Что это значит? Это, в первую очередь, кирпично-обжигательные печи. А потом печь для сжигания извести. И еще печь для обжига керамики. Вот. То есть там существовал ремесленнический центр, то есть квартал. Дальше мы нашли, то есть расчистили городской общественный баню. Там мы находили целую систему вот, канализационных труб. И септик, вот современным языком говорят, септик. То есть там была городская культура. История Казахстана неразрывно связана с Республикой Татарстан. Ну, если не уходить глубоко, если 19 век, если даже возьмем, то международные связи Казахстана с Татарстаном, Республикой Татарстан, связаны с ханом Джангиром. Хан Джангир является почетным членом Казанского университета. Я ездил специально в Казань, видел в университете его портрет. Во дворе университета есть мемориальная доска, посвященная ему. Был очень этому рад. Ну и, соответственно, причина это брак. Его жена Ханша Фатима была дочерью Мухаммеджана Хусейнова, всероссийского муфтия. И с этой поры именно татары, непосредственно торговли, появились в наших краях. Исторически сложилось так, они же уже начали, скорее всего, историки скажут, они, скорее всего, начали сюда переселяться уже в конце 1800-х годов. И столько уже здесь проживает на этой территории, они до этого, как отметили, они глубоко интегрированы в казахское общество. Они вот некоторые даже, сейчас шутка пошла среди татар, мы же казахи делимся на роды. И они, татары, сейчас многие берут роды своей матери, Нагаша, и говорят, я, допустим, тоже Байбакта, или я Алаша, татар Алашин с татарского происхождения, вот такой шутливо говорят, но глубоко интегрированные они. Поэтому вот по сравнению с другими тюркоязычными народами, это одна из таких больших Это плюс, но это не приводит к ассимиляции? Ну, я бы не хотел использовать термин, я сознательно этот термин не использовал, ассимиляцию. Ну, я использую термин, что-то тесная интеграция. Хәлвә дигән сайын авыз балланмый. Интеграция белән ассимиляция ни дисәң дә, әмма халыклар өчен ни аяныч, юлсызлык, чарасызлык, эреп югалу билгесе. Идел буе татарларының Казак даласына күчүләре бу төбәкнең империя составына керү чорына кадәр үк башланган була. Россия империясының сак чикләрен тәшкил иткән Уральск шәһәренә нигез салган Җаек казаклары гаскәрләрендә дә Казан һәм Әстерхан ханлыкларыннан чыккан татарлар булуы мәгълүм. Таусылмасын касарынан казак татар достығы жер шарына таралсын. С самого начала в составе казачьего вот этого субстрата были не только казаки-славяне, которые пришли с Волги, с Дона, да, но и местное население. Остатки Ногайской Орды здесь продолжали проживать, они никуда отсюда не выходили. Часть, значит, ногайцев откочевала к югу, в те вот места, где они Кавказ, сейчас и проживают. Да, это Северный Кавказ, Дагестан, вот в те районы. А небольшая часть ногайцев осталась здесь, на берегах родной реки. Часть вот этой Ногайской Орды. Родственное племя казахам. Вот здесь вот как бы мы смыкаемся с казахами через ногайцев. Потому что у казахов сохранились древние легенды. Чакан Валиханов, видный просветитель казахский, писал, что вот эта трагедия о разделении двух народов, ногайцев и казахов, да, оно вот в этих легендах, оно прослеживается. Есть в казахских легендах вот это описание, как эти народы разошлись трагически. И то есть этот историк говорит, что это была трагедия? Это была трагедия, потому что, да, это была трагедия, потому что фактически один народ, он как бы распался в результате вот этих очень сложных
непростых исторических значит, процессов, которые происходили. Казак даласында яшәгән татар муллалары дини белем тарату белән генә шикләнмичә, мәгариф өлкәсендә дә зур тырышлык күрсәткәннәр. 19 гасыр уртасында Эчке Урдада 38 мөселман мәктәбе булып, анда 400 укучы белем алган. Гомумән, казаклар арасында белемле дип татарча яза һәм укый алган кешеләрне таныганнар. 19 гасыр башына Җаек шәһәре мәдәни, рухи, дини яктан шактый җитлеккән шәһәр була. Тукай Уральскийга килгән елларда татарлар руслардан кала 2нче урынны тотканнар. Ул вакытларда Җаек шәһәрендә 3500 татар яшәүе дә мәгълүм. 4 мәчет һәм 4 мәдрәсә булуы да тарихта искәртелә. Монда бер зур бистәгә оешып яшәүче бай сәүдәгәрләр мәктәп мәдрәсәләр төзеткән, балаларны укыткан, халыкны агарту эшенә ифратта зур көч куйган хәйрия Мутыйгулиннар, Төхвәтулиннар, Гаделшиннар, Тулбаевлар, Җәләлетдиновлар, Әбдүшевлар, Фәтхулиннар шәһәрнең һәм төбәкнең икътисади, иҗтимагый һәм мәдәни тормышында зур роль уйнаганнар. Край был колоссальный, да? Книги расходились, они читались вплоть до Ташкента, Узбекистана и Бухары, потому что они были написаны по-арабице, казахи свободно читали по-татарски, татары читали по-казахски. Ну и, соответственно, и эти знаменитые издания, да, газета «Фикер», сатирический журнал «Уклар» и журнал «Новый век». Тукай вырос в этих изданиях буквально, да, ну, была точка приложения сил, скажем так. Бу хатирәләрне ышын-ышка бәйләп, ялгап зур бер тарих китабын язарга була бит. Әмма озакламый аның хәтта кыйпылчыкларын да, валчыкларын да Уральск шәһәрендә көпә-көндүзен дә эзләп таба алмассың. Иске татар бистәсе, аның истәлекле урыннары, һәйкәлләре, йортлары бу тарихтан узып бара. Уральск шәһәренең яңа генераль төзелеш планы буенча монда озакламый яңа заманча район төзеләчәк. Аяусыз төзелеш вакытында тегендә монда экскаватор чүмеченә эләгеп, җир куеныннан чыккан кабер ташлары бу бөек тарихның тынсыз шаһидләре. А эти я попросила не выносить никуда, говорю, я заберу их, сюда хотя бы будет куда-нибудь перенесу. Сначала я пыталась там с музеями, с нашими связаться, потому что все-таки как бы такие артефакты, они не должны где-то вот так вот, как сейчас вот они лежать. Они должны где-то либо в музее, либо уже там на кладбище свое пристанище найти, на мусульманском, потому что сразу видно, что это плиты мусульманские. Турам, әрним, кинәт сөйнәм, тағы қаным кибіп көйнәм, елаганда елый алмыйм, қарақан яшімә түйнәм. Бу дөньяга үз мөнәсәбәтен нибары шигырь аша гына белдертә алган Сәгыйть Рәмиев бу ачы язмыш ияләре турында ни дияр иде микән? Түбән төшү, үрменүгә караганда һәр вакытта да читенрәк шул. Җанга кадалган шырпыны ничек чыгарырга, арыш икмәген чәйнәп бәйләп кенә бу шиләнгән яранны төзәтеп булмастыр. Әмма милләтнең бүгенге халәте үз кулында. Аның ауруы, аның даруы да үзендә. Чөнки аның әле хәтере, рухы, туган теле, Тукай шигырьләре, Сәйдәш көе, Мәрҗәни фикерләре бар. Һәр милләт үзенең холкы фигыле, юлалары, аш сулары, яшәү рәвеше белән билгеле. Әмма башка түбәтәй калфак киеп кенә, әпибәгә биеп кенә, шәкшәк бавырсак пешереп кенә, мишкә бәлеш очпышмак салып кына татар була алмассың шул. Халкыбызның ерак гасырларга барып тоташкан, мәктәпләрдә өйрәнелмәгән, үзенә кереп бикләнгән, язмышның катлаулы иләүеннән үткән, күп тапкыр язылып та сызылган, эштек-пештек калганы да онытылып барган тарихыбыз әкият түгел. Иң мөһиме ул гадел һәм дә дәлилле тарих. Дөрестлек суда батмас, утта янмас, күпме генә качырылмасын, ягылмасын, сибелмәсен, тармар ителмәсен. Дөрестлек өйрмәдәй көчле ул. Юлындагы бар нәрсәне дә җиңеп чыга диләр.
юкка китмәс әле тарихыбыз. Тора-бара тансыкланыр әле. Айрым бер сагыну белән үз чишмәсенә кайтыр әле.